Хәтер, Хәтирә. Йырактагы якын әбиләр. Балачакны искә төшерсәм, минем күз алдыма килгән мизгелләрнең күбесе әбиләр белән бәйле. Табигатым белән тик тормас, күп сөйләшергә ярата торган булгангадыр, мине әбиләр үз итәләр иде. Тәмле тамак булгангадыр, бигрәк тә шул әбиләр белән чәй эчүләрем истә калган. Бу өйдәге кебек аннан-моннан капкалап, тизрәк урамга уйнарга чыгарга җыенгандагы чәй эчү түгел, бөтенләй башка нәрсә. Карт әби. Авылда җәй көне бала-чага тулысы белән үз иркендә кала. Әти-әни колхоз эшеннән кайтып керми, бер туганнарың син җәфадан туеп беткән булалар, көненә 1-2 күренеп чыксаң, шул җитә аларга. Иреннәр зәңгәрләнгәнче чыпчык тезеннән дә узмаган сай елгада чупылдашып ятканнан соң, кайтырга чыккач, иң кырый йорт янында безне карт әби каршылый. Төш вакыты җитеп килә, карыныгыз ачкандыр бит. Әйдәгез, керегез, дип безне 3-4 кызны өенә чакырып кертә. Карт әби чынлап та бик карт иде инде. Ул гел ап-ак кием кия иде. Ситсы күлмәгенең очлары бөрелгән җиңен сызганып куеп, ул табасын кыздырырга куя. Аннан каплавычлы мискидән үзе пешергән зур ипине алып, телемнәргә турый. Йомырка белән сөтне кушып тугылый да, телемнәрне шуңа манып, ак майда кыздыра. Аннан соң олы җиз самавырына күмер тутырып, чырадан ут элдерә. Карт әбинең өстәл әзерләгәнен карап тору да рәхәт. Су коенудан арыган башларыбызны 2 яңагыннан тотып, терсәкләребезне өстәлгә куеп, без көтәбез. Яңагыңа таянма, ата-анаң үләр, дип кисәтә әбекәй. Менә ул олы кисәк шикәрен чыгара. Каян ала иде икән ул аны? Без кәнфит, прәник, ирис, шоколадка ияләнгән балалар, әбинең шул зур шикәр кисәген махсус келәшчә белән кечкенә итеп телгәләгәнен карап торабыз. Атылып киткәнен авызга озатабыз. Кабаланмагыз, балалар, хәзер чәй белән эчәрсез, дип һәрберебез алдына зур шакмак шикәр куя. Ул арада самавыр кайнап чыга. Карт әби зур шәмәхә чәшкеләргә сөтле чәй ясый. Сөтле йомыркада авызга сыймаслык булып кабарган ипине ашап, шикәр манып, мәтрүшкәле чәй эчәбез. Табын янында сөйләшергә ярамый. Тиктормас аякларыбызны да селкетмибез. Карт әби әйтүенчә, сөйләшсәң ризыкның бәрәкәте китә, аяк болгасаң шайтан җыела. Шуңа күрә кайнар чәйдән борыныбызга бөрчүк бәреп чыккан тирләребезне кул аркасы белән сөртә-сөртә, мышкылдап чәй эчәбез. Тәрәзә төбендәге кыналар арасында пыялага бәрелеп тышка ыргылган олы чебеннең бызылдавы гына ишетелә. Тамагыбыз туйгач, карт әби өйрәткәнчә амин тотып, рәхмәт әйтеп, кайтып китәбез. Киң күңелле әбекәй, тагын килегез, дип озатып кала. Бер үзе авыл читендә яшәгән олы кешегә безнең белән болгаурлану үзенә күрә бер юаныч булган күрәсең. Шамса әби. Бер төрлеләк тоелган
Кочышлы, әбәкле, куышлы уеннардан туя башласам, мин Шамса әби янына кереп утыра идем. Миңа ул чакта 3-4 яшь булгандыр. Йоп-йомры гәүдәле, йомшак булганым өчендер, Шамса әби миңа кабартма дия иде. Бу әби укымышлы булса, язучы-фантаст та була алыр иде. Ул сөйләгән әкиятләр миңа әткәй укыган татар халык әкиятләренә бер дә ошамаган иде. Ул җеннәр, шайтаннар, кешенең җаны тәненнән аерылу, күктән төшкән фәрештәләр турында сөйли иде. Мин аның йөрәкне чеметтереп, бала йоннарын кабарта алырлык итеп әкият сөйләгәннәрен күз алдыма китерәм. Шамса әби уйлап чыгарган ул куркыныч әкият геройлары мине шул кадәр шүрләтә иде, чебиләгән кулларымны әбинең култык астына тыгып, аның зур йомшак гәүдәсенә сеңеп бетә идем. Ләкин кульминацион ноктасына җиткән маҗараның ничек тәмамланасы мине шул кадәр мавыктыра, төне буе сөйләсә дә, тыңларга риза булып, авызымны ачып утыра бирә идем. Кичке иңгер-меңгердә ул әкиятләр миңа чын булып тоела башлый. Мин иске сарайның ачык калган ишегеннән үземә карап торган өрәкләрне күргәндәй булам. Ә өй буендагы җылы ташта яткан ак песи миңа фәрештә булып күренә. Шуннан кинәт сикереп торам да куркудан аякларым артыма бәрелерлек итеп өйгә йөгерәм. Әле төшемдә дә шул әкиятләрне күрәм. Имеш өрәкләр миңа ташланалар, ә Шамса әби аларны себерке белән куып җибәрә. Бу әби күрше тирәдәге бала-чаганы контрольдә тотучы да иде. Җәй көне әни кушкан эшне эшләп өйдә ятасы килми. Су коенырга, уйнарга чабасың. Шамса әби өйнең урам яктагы урта тәрәзәсеннән бөтен зур гәүдәсе белән тыгылып, урамнан узучыларны күрсәтә. Эй, кабартма, әле кая чаптың? Суң ташыганмы? Юк. Бакчагызда чүп утадыңмы? Юк. Идәннәреңне юдыңмы? Юк. Ә нигә гүләйткә чыктың? Ата-анаң кайтуга эшеңне бетер, күңелләре булыр. Мин мырлый кире кайтам. Шамса әби урамга чыгып йөри алмый, аяклары сызлый иде. Ул минем ниләр эшләгәнемне белә алмый бит. Әйе, әби, эшем бетте, дип әйтергә дә була бит инде. Юк, олы кешегә ялганларга ярамаганны шул яшьтә дә белгән авыл баласы. Эшемне бетереп, курка-курка, аның тәрәзәсе яныннан узганда, тәрәзә алдыннан үскән шомырт яфраклары арасыннан Шамса әби тагын кычкырып җибәрә. Кил, кабартма. Киләм. Өй алдындагы бакча ишеген ачып керәм. Әби минем кесәгә бер стакан кипкән шомырт коя. Бу аның сүз тыңлаганым өчен рәхмәте булгандыр күрәсең. Олы кеше шулай итеп, безнең ишек кечтекиләрне эш рәтенә өйрәткән. Әсбия әби. Мин үземне белә башлаганнан бирле балык тотарга йөри идем. Яр буендагы таллык эченә бик әйбәт каба торган урыннарым да бар иде. Әнкәйнең нечкә чыбыктан бөгеп ясап биргән кармагына әллә ни зур балык эләкми иде билгеле. Кечкенә таш башлар, урта бармак буйлыгы чабаклар. Шуларны 1 литрлы банкага тутырам да, кармакны алып, бәрәңге бакчасы аркылы Әсбия әбигә менеп китәм. Ул начар күрә иде. Банкны кояшка күтәрә дә, чәбәләнеп йөзгән балыкларга карап тора. Булар да Алла яраткан нәмәләр бит, иртән уянганда кич табада кызарбыз дип уйламаганнардыр инде, ди. Миңа пәке алып чыгып бирә.
Үзем шул бәләкәй балыкларны чистартам. Күзе күрмәгәнгә дә түгел, балыкларны жәлләгәнгәдер инде, чистартуны миңа тапшыра иде. Ул минем янда мал суйгандагы кебек догасын укып тора иде. Шул балыклар өстенә туралган суган сибеп, Әсбия әби тәбә куыра. Аннан шуларны бергә утырып ашыйбыз. Аның өй стеналарына эленгән үләннәрнең нигә кирәген сорыйм. Ул кулына сары мәтрүшкә бәйләмен ала. Менә монысы бавыры авырткан кешегә гөлбадран белән бергә кушып эчерәсе. Менә монысы каен җиләге яфраклары аңкаулар сызлаганда авызны чайкарга. Менә монысы мең яфрак, опшый бөтен чирдән дава. Табигатьтә, балам, бер кирәксез үлән дә юк. Рәтен белеп, эчә белергә генә кирәк дип, миңа кипкән үләннәр күрсәтә. Агачлар дәвалау үзлегенә ия икәнне дә мин беренче Әсбия әбидән ишеттем. Күзең кара, күз тияр дип, ул минем яка астына миләш ботагы кисәге тегеп куйган иде. Өй каршында үскән каенга терәлсә, үзенең аркасы, биле авыртуы бетүен әйтә иде. Бичураларны тотып күмгәндә кире кабердән чыга алмасын өчен усак агачы утыртырга кирәк дип миңа һәр авылда була торган бичуралар турында сөйли иде. Имеш, безнең авылда да элек бер хатын яшәгән. Ул көндез бөтен кеше кебек йөргән, төн җиткәч морҗадан ут булып чыгып, кешеләргә явызлык эшләгән. Үзе сөймәгән кешеләрнең малларын буа, күршеләрнең ашлыкларын ишек алдына чәчә, оннарын җилгә сибә икән. Шуннан бер кеше моны эләктереп алып бик каты кыйнаган. Теге хатын икенче көнне җан тәслим кылган. Аны таптый-таптый күмеп, каберенә усак утыртканнар имеш. Әсбия әби минем хәтердә шул үләннәре, миләш усаклары, бичуралары белән уелып калды.